Sağlarmısınız hürmetlilerimiz? Qaynar selamlayız sizni hürmetli tamaşaçılarımız. Stüdiyamız balqı ko'ngillarimiz yılmaya tamaşaçılarımız suyuna deb ümitlenemiz. Bizning ijod turkumi hatta kula. Biz otlarning dushanba kunini qarshi olamiz. Agar kishining ishki dunyosini bilasin kelsa, onun nishik kuluna ig'tibor et deganlar. Şundan da külü bik faydalı, ol hatta kişinin ömrün uzaytuğa salatlı. Küle yılmaya bilgenlerge dünya kızık. Yılmayı başlık her bir işine yılmaysın her bir yürek. Baxtlı bulayım desen, yaşırak yılmayı gerek. Ertengene şuuşup barıp, şu perdenin astından qarab, qulumni tig'ib, qararga o'yladim endi men aytam. Necha kelinglar ekan, shunda kimdir quluma ketirib bastı. Biz bugün İslam Medeniyeti Müzeyinde mında Kümüş Kur'an ko'rgazmasi ishlab kelgan. Üsteller tulup tursa da türlü nimet aşlardan pişip çıkan kuzikmetinin isi çıkmıyor bizning başlardan, kimningdir ko'z aldından, aşqazandan. Təmli moyda qızdırğan koz ekmek, şuluqta bikmek, xalqta türlü şeytilə, гадәттә qıstıbıy. Tatarlarının еш pişirilə тұрған milli suyu. Sizning de oşlarınız təmli bulsun. Şulay bulsa neydi şol? Hayırlı irteler. Biz bugün piske yağıp koz ekmek pişiremiz. Əbi babalarımızdan kalgan huruf adet, onlar koz ekmek pişirip alıp baratırgan bulganlar duyga. Biz de şunu kabaklap karıgalı. Her miske yağıp diberem. Bismillahirrahmanirrahim. Piçimiz yana turganda kamır hazırlanan. Biz koz ekmekni çupresiz su kamırdan işleyimiz. Birine yumurta salam. Azırak suda salam. Bir bol kolağı tuz salam. 2 kolak pislik salam. 250 gram may salam. Yartı litr süt salam. Hazır. Bunu yaxşılab buğatam. Yumuşak kamır mı? Yumuşak buğat yiyiş. Olmayıp durup dursun. Tavanı kıldırığa koyam. Kudime ince yatıram. Bismillahirrahmanirrahim. Tavanı alırız. Tavanı mayıyoruz. Şimdi koz ekmekini alıp para salarız. Üstün mayla diyelim. Azırak pis soğuk diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Koz ekmek şurada pişer. Otur bu. Alırız. Koz ekmek pişti.
Күзетмәгебезне пешереп бетердек, Аллаға шөкер. Хәзер турап өстәгә куябыз. Күзетмәгебезне турап өстәгә куйдык, әлхәмдүлиллаһи. Ай, рәхмәт яусын, нәқ ошаған кебек булды малай. Хинд киноларында күргәнем бар, гашыйклар бер-берсенә ризыкны кул белән ашаталар. Ходаем, нәрсәгә ашатыйм икән мин сиңа монда хәзер? Шәшәк ашамассың инде бит ди. Муса Җәлил шигырендәге кебек кызга шәшәк тотып килә, ул сыйырны ашата дип әйтте ди. Әник бездә андый гадәт юкмы ни? Бездә бар, кашып кына, кеше күрмәгәндә генә. Шулай да кайсы ризыкны чәнечкеп пычак белән, кайсы ризыкны кул белән дә ашарга яраганын алдагы сюжетны карап белербез. Кафе яисә ресторанда ашау кайбер этикет кагыйдәләрен үтәүне таләп итә. Теге яисә бу ризыкны ничек ашарга икән, нинди приборлар кулланырга кирәклеген төгәл белергә кирәк. Әмма тәкъдим ителгән күп санлы ризыкларның кайберләрен кул белән ашарга да мөмкин икәнен онытмагыз. В кафе, в ресторанах гости могут кушать не обязательно приборами блюда. Кул белән ашарга яраклы ризыклар исемлегенә ипи, бутербродлар, бургерлар, пицца, кайбер төр җиләк-җимешләр һәм диңгез продуктлары керә. Әгәр сез алдыгызга куелган ризыкны ничек ашарга икәнен белмәсәгез, официанттан сорый аласыз. Ул сезгә һичшиксез ярдәм итәр. Кайбер илләрдә аш-су приборлары бөтенләй кулланылмый. Мәсәлән, Эфиопиядә балык ризыклар ашар алдыннан инжир дип аталган көлшәгә төрелә. Шулай ук Африка, Якын Көнчыгыш һәм Һиндстанда ризыкның бик күп төрләре кул белән ашала. Европа культурасы исә кул белән фастфудны һәм камыр ризыкларын ашарга рөхсәт итә. Әмма табиблар бу хакта нәрсә уйлый икән? Перед употреблением любой еды рекомендуется тщательно мыть руки. Иң мөһиме барыбызга да кечкенәдән билгеле булган гади гигиена таләпләрен үтәргә. Ашар алдыннан кулларыгызны юырга онытмагыз. Пычрак куллар эчәк авыруларын гына түгел, грипп һәм башка вирус инфекцияларын да эләктерү куркынычын тудыра. Димәк, этикет кагыйдәсе белән бергә гади гигиена таләбе турында да онытмагыз. Ә иң мөһиме, анда сынап кителгән ризыкларны кулларыгыз белән ашарга оялмагыз. Хәтта иң затлы ресторанда да. Ашларыгыз тәмле булсын. Гел ашау турында гына сөйләшмәгән. Дары заводының Заречье сугыш һәм хезмәт даны заводына 55 ел. Музейда бай тарихлы сирәк экспонатлар саклана. Бу музейның зур горурлыгы. Мәртәбәле кешеләр, үз эшләрен яратып башкаручылар. Юбилей уңайыннан концерт программасы оештырыла. Әлеге музейга экскурсиягә барырга тәкъдим итәбез. Казан дары заводының Заречье сугыш һәм хезмәт даны музеена 55 ел. Аңа патшабикә Екатерина II фәрманы белән 1788 елда нигез салына. 179 ел үткәч, музей почмагы оештырыла. Бүгенге музей нәкъ шуннан бирле эшләп килә. Дәүләтнең иң борынгы оборона предприятиесе бай тарихлы. Биредәге тупланма уникаль, чөнки сирәк экспонатлар тәкъдим ителгән. Корал, дары үрнәкләре, хәрби киемнәр, 18 гасырдан алып бүгенге көнгә кадәрге фотолар һәм документлар. Экспозицияның бер өлеше Бөек Ватан сугышы чорына багышланган. Ул заманнарда завод дары белән тәэмин итә торган бердән-бер предприятие була. Завод биредә хезмәт итүчеләрнең аерым мактанышы Катюша реактив снарядлары өчен пироксилин дарысы җитештерә. За 4 года Великой Отечественной войны было изготовлено. 4 ел сугыш бару дәвамында завод шуңа кадәр 150 ел яшәү чорында җитештергән кадәр үк дары эшләп чыгара. Биредә җитештерү күләме арта, хезмәткәрләр саны күбәя, эш сменада эшлиләр. 12-16 сәгать эшләп чыкканнан соң завод хезмәткәрләре ару талуга карамыйча госпитальгә барып булышырга да вакыт тапкан, концертлар да оештырган әле. Музейның юбилее уңаеннан концерт программасы әзерләнә, хезмәт ветераннары чакырыла, рәхмәт хатлары тапшырыла. Заводның 234 еллык тарихы искә алына. Әмма иң зур горурлык ул фидаи кешеләр. Мен 5-нче цехта эшләдем, эшемне бик яратып башкардым. Беренче аппаратчысы булып эшләдем, аннан соң мастер, смена мастер булып эшләдем. Хәзерге вакытта да хезмәттәшләрем белән аралашып торам. Эшемне бик яраттым, әле дә сагынып искә алам. Музей вакыт машинасы сыман. Үсеп килүче буынга гасырлар дәвамында сакланып калган завод һәм аның хезмәткәрләре нинди авырлыклар аша үткәнен сөйләр өчен, тарих сәхифәләре ничек язылып барганын күрсәтер өчен биредә экскурсияләр, ветераннар белән очрашулар еш үткәрелә. Алга табада тарих битләре данлы эшләр белән тулылана барыр дигән өметтә калабыз.
Nihayet hürmetli güzel zatlarımız sizning mene urra dep qışqırır vaqtınız kelip жетті. Xатын kızlarının kiyim gardırobı bik qotlaulı. Kiyirge kiyimleri yok, kiyimlerini ilirge urunları yok. Bir kim bilen bölüşesi de, шығарып ташлысы да келмей, әлі хыш шексіз ябығырмын деген үміт білен сақланған киімдер де бейхисап. Әр вақыттағы шәбізге Лилия Ғиззатуллина файдалы кеңешлерін берір. Лилия, рахимет. Исәнсіз, бұл киімнен бошқа Россия қышын көз алдына кетіріп болмай. Сөз пуховик турында. Мода пуховикларға да өзгеріштер кіртмеше қалмай. Сайлау мүмкіндігі бұл яқшы әлбәттә, әмі матурлық артынан қуып, аның төп вазифасы турында ұнытып жібермәгіз. Ол ең бірінші ширатта жылытырға, қордан, жилден, яңғырдан сақларға тиеш. Әмі эстетика турында да ұнытырға ярамай, киімнің һәр вақыт киесі келерге тиеш. Демек, қышқы гардероб турында сөйлешу бізні дауам етәбіз. Бүгін бұл сезонда актуаль булачак мамык курткаларны барларбыз. Бүгінгі актуаль пуховикларны барлауны түстен башлыйк. Әгәр сезнең алда мамык куртка алу максаты тора, һәм бу сезнең бердән бер пуховик икән, нейтраль төсен алырга тырышыгыз. Гардеробта алмашка кияр өчен ачык төстәге куртка да булырга тиеш. Чөнки төсле пуховик бу сезонның тренды. Яшел, зәңгәр, алсу, шәмәхә, сары. Кышкырып торган җете пуховиклар сезнең генә түгел, янәшәгездәгеләрнең дә кәефен күтәрер. Иң актуаль модель туры пуховик. Ул төрле озынлыкта булырга мөмкин. Шулай ук бил баулы курткаларда популяр трендлар исемлегендә. Аның кыскарагын сайласагыз тагы да яхшы. Кайыш билигезгә акцент та ясый, җилдән дә саклый. Тагын бер актуаль тренд – бомбер пуховик. Аның формасы барыбызга да таныш, гадәттә куртканың якасы, аска өлеше, җиңнәре резинкага җыелган була. Аеруча яшьләр арасында бик актив трендлардан санала. Алдағы актуаль модель пальто формасындағы пуховик. Аның характерлы белгілері туры үлгі, пиджакныкы кебек яка, билбауы булырга да, булмаска да мөмкин. Классик эшлекле стиль яратучылар өчен бик яхшы вариант. Оверсайз турында әйтеп тә торасы юктыр, чөнки ул барлык киемнәр өчен дә актуаль. Оверсайз мамык куртка кыш өчен бик җылы түгел, чөнки җилне үткәрәчәк. Ә менә стильле образ ясау өчен бик уңайлы. Пуховикка нинди аяк киеме сайларга дигән сорауга стилистлар калын табанлы һәм калын үкчәлесен сайлагыз дип җавап бирә. Бүгенге менә шулар пуховик классик трендлар кебек моданың үзәгенә үгетеп кирде һәм һәр дизайнерның коллекциясендә ул бар. Сезнең гардеробта искәрмә булмасын. Сау булыгыз. Афатны булдырганча аны кисәтеп калуы хәерлерәк. Кунакханәгә рәхмәт итегез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә кунакта Республика балалар клиник хастаханәсенең клиник психологы Эльвира Морозова. Эльвира, саумысыз, хош келдегіз. Ойнар сәлемлейбіз сізді. Ноябрьнең 22-сендә булган һөнәри бәйрәмегез белән чынкы үлдә тәбриклибез. Алдан ук әйтеп куябыз, эшегез, балаларның психикасына бәйле эшегез кимерәк булсын. Шундый теләкләрдән башлык та үзегезгә шәхси сорау бирик әле. Менә психология һөнәрен үзләштерү сезнең тормышыгызда ниндидер йогынты ясадымы? Үзгәрттеме бәлки тормышыгызны? Мин психологиядә инде 20 ел. Мен 16 яшьтә мәктәптә инде менә шундый хис белән 11 классны бетереп, шул КГУ дигән башта ул университет иде. Психфакка кірдім да, шуннан башлап минем тормышым башланды. Демәк, үзегезгә төгәл максат куеп башланган сукмак. Шуңа күрә тормышым минем туганнар миңа әйтә, мин үзгәрдем, минем характер үзгәрде, һәм мин үземне яхшы психолог дип аңлыйм. Өйрәнеп кенә булмыйдыр инде ул. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән сәләттер инде ул. Сәләт, кешегә булышу, шул үзеңә дә булышып инде, барыбер кешегә булышасың, шундый
хисләр белән, фикер белән яшисең. Менә балалар дигәндә, чөнки аларга менә хәзерге саф татарча итеп әйткәндә, бер караганда психик атаклар бик күп бит инде. Ул мәгълүмат дисең, ул телефон, гаджет, телевизор, аралашу, бакча, мәктәп. Информация бик күп. Мәгълүмат бик күп. Менә шул юнәлештә аларга ниндидер калкан саклаучны ничек ясарга? Аны гаилә эчендә генә инде без итә алабыз. Ата-ана бала белән сөйләшергә тиеш. Гел SMS белән генә, телефоннан гына тиге аны саклап кына булмый. Идә, иртән торып, балага көнең әйбәт узсын дип, шундый теләк белән аны мәктәпкә я садикка илтергә кирәк инде. Һәм мәктәптән кайтып, я садиктан алып, ортак контрольдә тотрга кирәкме? Юк. Нинди яхшы әйбер булды бүген дип сорарга кирәк. Чөнки бала көнең ничек узды? Нормально диялар. Яхшы. Бер сүз белән генә. Сорауны шундый ябык сорау бирмәсәң, ул ничектер күбрәк сөйли башлый. Һәм үзе шундый башында эзли башлый, чыннан да нинди яхшы әйбер булды микән бүген дип. Һәм игътибарны шул җиргә, шул фикерләргә, уйларга. Термин белән әйткәндә, теория белән әйткәндә, юк дип җавап бирә торган сораулар куймаска инде. Әйе, юк дигән ябык сорау, ябык. Аны сорау бирергә тырышмагыз. Баксаң, нәтиҗәдә аларның ниндидер вак кына сәбәпләр дә сөендерә шулай. Әйе, шул. Аны я укытучы мактады. Бала чага аңа ниндидер бүләк бирде, я матур рәсем ясады. Алар бит шундый шатлана аңа. Менә мәктәпләрдә бигрәк инде киң таралды соңгы елларда. Үзебездә дә түгел, чит регионнарда да андый күренешләргә тап булабыз. Аның менә шундый вакыйгаларның индер бер исеме бармы? Менә селф-харм дигән ниндер төшенчәләр бар. Менә андый яңа юнәлешләр белән безгә ничек көрәшергә соң? Ничек үзебезне андый әйберләрдән кисәтеп саклап калырга? Беләсезме, иң беренче башта балаларның психологиясына керергә кирәк. Менә ул селф-харм дигән әйбер балалар бакчасына йөри торган балалар арасында юк бит ул. Ул яшь үсмерләр арасында гына. Һәм бер 16-17 яшькә кадәр күренә. Һәм психологияга карасаң, ул нәрсә ул вакытта була? Бала үзен группада күрәсе килә аны, үзен. Һәм менә группада дусларын нәрсә эшли микән сораса, берсе әйтә аңа, менә беләсеңме, мин монда әйбер укыдым, шундый кызык. Ниндидер үрнәк күрсәтә, дә? Теге уйлый, ага, миңа булышты, ди дусты инде, син дә әйтеп кара. Һәм бу шул яшь үсмер психологиясы гына. Групповое давление дип әйтсәк инде, име? Ата-аналарга төркемдә үзеңне үз кеше итеп хис итәр өчен шул ук әйберне масса күләм дәрәҗәдә кабатлый һәм үрнәк алып эшләргә тотына. Шулай. Һәм аның белән көрәшү өчен безгә ата-аналар белән сөйләшергә кирәк. Шулай ук баласы белән көн аралашырга кирәк. Хәзер инде без әйтәбез, яшь үсмерләр үз белмәсенә керәләр дә, ишеген ябып, миңа кермә дип әйтәләр күбесе. Ансын без аңларга тиеш. Әлләр бит матур итеп өстәп тагы, у меня личное пространство. Әйе, дөрес. Личные границы, личное пространство дигән хәзер бик популяр ике сүз. Һәм андамларга тиеш. Ләкин ата-аналар теге игътибар белән аны әйтергә тиеш. Баланы бер дә үзенә калдырырга тиеш түгел. Чөнки без белмибез, ул бүлмәдә ул нәрсә эшли. Интернетта нәрсә карый микән? Без бит ул телефонында бирмәскә мөмкин. Әйе. Һәм шуңа күрә бала белән сөйләшергә, күбрәк сөйләшергә. Әйе, чөнки бала ул күрә бит. Әти-әни нәрсә эшли? Телефонда күп утырса, ул да, минем әти дә шулай итә бит, әни дә шулай итә, мин дә шулай итәм. Бала әнисен, әтисен китап укыган вакытта күрсә, әнисе анда тәмле ризык пешерсә, әтисе шунда, белмим, әнисенә булышса, ул бит барыбер ниндидер үрнәк була. Һәм бергә урамга, тышка чыксалар, шунда театрларга бит инде хәзер бик еш йөрмиләр, барыбер
андай фикер қойсақ, біз әтенегейін башына кіртсек, алар барыбір ойланалар, һәм ярар, отнаға болмай, айға бір тапқыр барсақ, әлі ярый. Кіші елға да бір тапқыр көрмей бет әлі. Театрларға, мультфильмларын шында бірге қарамайлар. Интернет, біздің подписка бар, қобызалар, әйе, бала шында аяқ арасында ермей, бұталмай. Демек, бірінші ширатта өзімізден башларға. Ғайлә ішінде. Нәрсе десек те, өзіміздің татар халқының мәқәлләре дұрыс индеймін. Құш ұясында не көрсе ұшқанда. Шул болыр, алма ағашынан ирақ түшмей, һәм башқалар. Әлі әби бабаларының сөздерін ешсек, біздің заманда өссәгізсіз. Бір қараңда бүтінсі де аңлашыла кебек, әйме? Ғади кебек, тек тұрмышта ғәмәлге ашыруғана қиынрақ. Менә шул қиынлыкларны жеңіллеккә көчерергә насип булсын безгә. Рәхмәт. Әтиәниләр менә шундый терминологияны белсәләр дә, анысы да бик яхшы булачак. Чөнки менә кичә мин туганнар белән сөйләштем, мин иртәгә Манзарага барам дип. Ага, нинди тема мин әйтәм, self-harm нәрсә соң ул? Менә шуны күзләрен шар ясап, нәрсә соң ул ишеткәндә юк. Аңлата башлагач, ага, без беләбез, аны ишеткәнем бар дип. Һәм профилактика дип әйтсәгез дә була, менә шундый. Кеше белән оралышырға, сөйләшергә, аңлатырға шундай терминологияны. Шулай да түгелрәк менә ике параллель кисешмей кебек, теорема кебек гади итеп аңлатып бирсәк, self-harm нәрсә ул? Әлеге сорауга җавапны сез әлбәттә хөрмәтле тамашачылар безнең ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба алачаксыз. Әлегә біз психолог Эльвира Морозова белән сау булашып, дөнья яңалыклары белән танышыйк. Владикавказдагы Гришка кыргый хайваннарны тернәкләндерү үзәгендә яраланган 40 кәҗәсен үлемнән коткарганнар. Аны беренчеләрдән булып җирле тыюлыкның зират хезмәткәрләре табып ала һәм үзәккә хәбәр итә. Мы сразу же отвезли к ветеринарам. 40 кәҗәсенә Олежка исеме бирдек. Бирегә эләккәндә аның сул аягы астында җәрәхәте бар иде. Без аны ветеринарга алып бардык. Ярасын эшкәртеп тегеп куйдылар. Шуннан соң үзәктә яши башлады. Беренче көннәрдә бик борчулы булды. Ризыктан баш тартты, чөнки әлеге хайваннар бик куркак. Берничә көннән соң Олежка аякка баса, ләкин ашамый. Бары тик 4нче көнне авызына ирексезләп яфрак каптыргач кына ашый башлый. Хәзер аның хәле әйбәт ди Заурбек. Үзәкнең социаль челтәрендәге әбүнәчеләр ярдәме белән хайванга иркен читлек төзегәннәр. Утлык һәм 40 кәҗәсенә туры килә торган ризык сатып ала алганнар. Кеше янында торган вакытта әлеге хайваннар бары 5-7 ел яши. Кыргый табигатьтә исә 12-13 еллар чамасы. 40 кәҗәсеннән тыш Гришка үзәгендә Орешек кушаматлы тиен, Винсент кушаматлы кызган, ак төлке һәм янут сыман эт яши. Бер ай элек Заурбек Дзуцев уңышлы рәвештә тернәкләнү курсы узган байгышны иреккә очыртып җибәргән. Бакуда яшәүче Самира Салманова да ДЦП диагнозы булуга карамастан, кыз аяк бармаклары белән пумала тотып рәсем ясарга өйрәнгән. Күп кенә халыкара күргәзмәләрдә катнашырга да өлгергән. Диагноз аркасында Самираны куллары тыңламый, ул сөйләшә алмый. Ләкин рәсемнәр аркылы кыз дөньяга үзенең хис туйгыларын, уй карашларын җиткерә белә. Әтисе әйтүенчә, беренче тапкыр Самира 8 яшендә ясый башлый. Беренче сыйныфта укучы әнисенең карандашын алып, үрдәк белән бәбкәләрен ясап куйды. Соңрак үзлектән акварель техникасын үзләштереп, портрет һәм пейзажлар иҗат итә башлады. 1997 елда узган беренче күргәзмәсенә Азәрбайҗанның элеккеге президенты Гейдар Алиев та килә. Мөмкинлекләре чикле кешеләр катнашкан икенче экспозиция кызга нык тәэсир итә. Самира кеше арасына чыга, конкурсларда катнаша башлый. Рәссам күргәзмәсенең географиясы Россия һәм Азәрбайҗан белән генә шикләнми. Экспозицияләре Төркиядә, Европа илләрендә дә узган. Гаҗәеп картиналарга ихтыяҗ зур, аларның 100дән артыгына сатып алучы да табылган. Ләкин әтисе сүзләренчә, Самира беренче чиратта рәсемне үзе өчен ясый икән. 6-7 театрдагына спектакльләр, өстәмә концертлар, нинди генә чаралар юк. Казанда кайда нәрсә буласын Идел Кыямов бик яхшы белә. Аңа сүзне бирик.
Исәнмесез мәдәният сөйүче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны башлыйбыз. Татарстан Республикасы Милли музейында һәм аның филиалларында үзенчәлекле балалар өчен традицион искусство добра хәйрия акциясе узачак. Ул 3 декабрьдә билгеләп үтелә торган халыкара инвалидлар көненә багышланган. Евгений Баратынский музейында Петербург рәссамнары Николай Данилевский белән Наталья Ходячева күргәзмәсе ачыла. Бу осталарның иҗаты сәнгатьтә заманча агымнар белән кызыксынучылар өчен зур бүләк. Алабуга дәүләт музей тыюлыгының хәзерге заман этно-мәдәни музейында татарларда кунакта дип исемләнгән күргәзмә ачыла. Әлеге экспозиция татар милли мәдәниятенең энциклопедиясе. Ул татарларның тарихы, мәдәнияте, аш-су традицияләре, әдәби мирасы, борынгы һәм хәзерге сәнгате турында мәгълүматларны үз эченә ала. Кунаклар 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы этнографик материалын күрә алачак. Тамашачыларны Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә бөек рус композиторы Александр Николаевич Скрябинның тууына 150 ел тулуга багышланган Скрябин исемендәге комета дип аталган концерт программасында көтәләр. Аяз Гыйләҗев исемендәге Яршаллы татар драма театрында истәлек иҗат берләшмәсенең быелгы йомгаклау концерты узачак. Концерт программасы туган як һәм халык иҗаты турында сөйли. Уникаль фольклор мотивларының яңа яңгыравы белән үрелеп бара. Классик музыка сөючеләрне һәм белгечләрне Сәйдәшев исемендәге зур концерт залына чакырабыз. Биредә Россия Федерациясенең атказанган Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Альбина Шаһимуратова концерты булачак. Бүгенгә менә шулар. Исән-амин булыгыз. Идел, рәхмәт яусын. 8-нче гасыр кулъязмасы нигезендә эшләнгән көмеш Коръәнне Казан Кремлендәге күргәзмәдә тәкъдим итәләр. Әйтергә кирәк, бу уникаль экспонат. Чөнки ул иң борынгы кулъязма Коръәннәрнең берсе дип санала. Бу күргәзмәнең ачылуы жанга яктылык бирә. Күрми калмагыз. Без бүген Ислам мәдәнияте музейында. Монда көмеш Коръән күргәзмәсе эшләп килә. Әйдәгез әле бу күргәзмә белән бергә танышып китик. Казан Кремле музей тыюлыгы уникаль экспонат көмеш Коръән тәкъдим итә. Госман Коръәне кулъязмасының 162 биттән торган төгәл күчермәсе 999 келәм көмешеннән ясалган. Иң борынгы кулъязма Коръәннәрнең берсе дип санала. Ул Санкт-Петербург шәһәрендә урнашкан Шәркыят институтында саклана һәм әлбәттә аны күргәзмәләргә алып чыкмыйлар. Ул аны бик саклап кына, карап кына тоталар. Һәм инде анардан күчермәне менә шулай алтында һәм көмештә эшләгәннәр. Әлеге күчермә 2010 елның ноябрендә Россия Федерациясе финанс министрлыгы Гознакның Мәскәүдәге акча сугу йортында әзерләнгән. Идея авторы эксклюзив проектлар белән шөгыльләнүче кеше Владимир Прусаков. Бу тулы копия һәм монда икенче сүрәдән, Бәкара сүрәсеннән башлап Коръәннең якынча ярты тексты, тулы текстынан алганда яртысы күрсәтелгән һәм ул куфи стиле белән язылган, үслубы белән күчереп язылган. Көмеш Коръән нигезендә бик борынгы һәм иң сирәк Коръәннәрнең берсе Госман Коръәне кулъязмасы ята. Дөньяның төрле почмакларында Истанбул, Ташкент, Кахира һәм Санкт-Петербургта Госманлы редакциясе дип аталган үрнәк булып саналган текстның иң борынгы исемлекләре санала. Нәкъ менә Санкт-Петербург кулъязмасы көмеш тәлинкәләргә күчерелә дә инде. Бу көмеш Коръән музейларда, күргәзмәләрдә булмаган вакытта банкта, ячейкада, шәхси ячейкада саклана һәм менә шундый күргәзмәләрдә генә аны күрергә мөмкин һәм тулайым алганда бу 999 пробалы көмеш авырлыгы белән 6,5 килограммга җитә. Көмеш Коръән авторлары 21 гасыр сәнгатендә үз заманы өчен муафиq яңа һәйкәл булдырды. Башкару технологиясенең уникальлеге һәм камиллеге нәтиҗәсе бу. Аңа кыскалыгы һәм камил техникасы өчендә иң югары эстетик бәя бирергә мөмкин. Бу Коръән дөньяда ислам дине тарафдарларына Россия күрсәткән хөрмәт. Иң затлы материалда зәркән сәнгате мөгъҗизасы барлыкка китергән алыштыргысыз изге текст. Көмеш Коръән белән таныштык. Хәзер ислам диненең кабул ителүенә 1100 ел уңаеннан әзерләнгән дәресләребезне дәвам итәбез.
Тарих фәннәре докторы Фаяз Хоҗинны без һәр вакыттагыча бик сөенеп каршы алабыз. Исәнмесез, Фаяз әфәнде? Исәнмез. Фаяз абый, саумысыз, хош килдегез. Укытучы абый, без бүгенге дәреснең темасын беләбез, чөнки үткән дәрестә әйткән идегез. Шиһабетдин Мәрҗәнинең шәкерте. Әйе, кыска вакытлы дәресебезне без бүген багышлыйбыз Хөсәен Фәиз хановка. Бишлеме безгә? Әйе, әлбәттә, онытмагансыз. Ләкин Хөсәен Фәиз ханов темасына килеп кергәнче, мин кыска гына бер хәбәр ирештерәм үзебезнең телевизор караучыларга. Рәхим итегез. Узган җомгада Леногорск районының Тимеш авылында дәресләребезнең берсендә без сөйләгән Абдрахим 30 имәнигә һәйкәл комплекс ачылды. Билгеле булганча, онытмасалар безнең телевизор караучыларында хәтерендәдер, Тимеш авылында күмелгән Абдрахим 30 имәни озак еллар уланда яшәгән кеше. Аның кабере шунда. Һәм шул каберенә еракына түгел кичкенә генә парк бар. Менә шул паркта аның әсәрләреннән өзекләр язылган, стеллар куелган шул тикле матур бер комплекс булды ул. Хәзер үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен белик. Нәкъ менә шулай. Әйе. Юкка гына без сөйләшмәйбез бит. Мәгърифәтчеләр турында, дин әһелләре турында. Бүген шуларның берсе әйе Хөсәен Фәиз ханов. Бик кызыклы шәхес. Бик кызыклы шәхес. Без аны беренче чиратта фәлсәфәче, дин әһеле дип түгел, күбрәк тарихчы буларак беләбез. Ни өчен дигәндә, башта кыскача гына аның турында. Ул элеккесен бер губернасы Курмаш яжы Сафа Ижай авылында туа 1823 елда. Мәрҗәнинең шәкерте булгач 19 гасырга карый шәхес. Әйе, 1823 елда туа. Башлангыч белемне, дин белемен әлбәттә авылында ала, аннан соң Казанга килә. Һәм күп өлешен шуннан да Шиһабетдин Мәрҗәни белән бәйләнештә үткәрә. Аннан соң инде шушы Казан чорында ук аның күп белеменә игътибар итәләр. Һәм ул менә атаклы ул заман өчен академиклар хәтта Дорн, Григорьев, Казымбек, Березин, Вильямин Зернов ише урыс галимнәре белән чит ил мәмләкәтләрендә дан алган галимнәргә. Әйе, менә шулай. Аннан соң аны Петербургка чакыралар. Әле яшь кенә килеш. Менә бүлдерәсем килә, мөмкиндер бит. Нишләптер менә соңгы дәресләрдә без бин шәхесләргә басым ясыйбыз. Һәр берсе Петербургта эшчәнлеген дәвам итә. Башка шәһәр түгел, нәкъ менә Петербург. Сәбәбе бармы? Әйе, үзләр теләгән бик акыллы, күп белемле кешеләрне чакыралар әлбәттә башкалага. Моны да бит, беләсең, ул Санкт-Петербург университетының шәрик телләре өйрәнү факультетында студентларга белем бирә. Уйлап карагыз. Татар галиме әйтергә кирәк, яшь галим. Кызганычка каршы ул аның үлеме дә бик иртә була, 43 яшьтә үлә. Ләкин шул вакыт эчендә шул тикле күп нәрсәләр эшләп калдыра ул. Фәннәр академиясыннан йөкләмә ала, задание ала. Россия Тышкы эшләр министрлыгының архивында эшләргә, һәм ул архивта төрк телләрендә, гарәп телләрендә язылган тарихи документларны тасвирлап хезмәт куярга. Ул моны эшли. Бу бит бер караганда тыелган әйберләр белән, мәгълүматлар белән эшләгән. Әлбәттә, мәгълүматларда була. 400-гә якын документ таба. Һәм шул документларның күбесе, менә әйттем бит, академик Вильямин Зернов үз хезмәтләрендә куллана. Ул аларны тасвирлый һәм рус теленә, татар теленә тәрҗемә итә. Һәм Вильямин Зерновның Кырым ханлыгы турында, аннан соң Касым ханлыгы турында язылган хезмәтләре бар, 4 томлы хезмәтләре. Менә шул хезмәтләрендә ул аны куллана, ләкин ничектер Хөсәен Фәиз ханов турында аның ярдәме белән эшләнде формасында гына әйтеп китә ул. Югыйсә аны автордаш итеп кертергә мөмкин иде. Менә шушындый кеше ул. Фаяз әфәнде, Хөсәен Фәиз ханов исемендәге премия һәм медаль дә булдырылган, шулай бит? Әлбәттә шулай. Мин өчен Хөсәен Фәиз хановтан башладым, чөнки күптән түгел Мәскәүдә шушы ислам динен кабул итүгә багышланган
конференция булып, конференция гына түгел, халыкара конгресс уйлап карагыз. 7-нче Фәйзхан Хызан Фәйзхан укулары үтте. Япониядән, Төркиядән, башка илләрдән, бик күп илләрдән килгән иде анда кеше. Демәк, Фәйзханны кешеләр белә. Тагын бер нәрсәне әйтеп үтмичә булмый. Ул беренче тапкыр өйрәнә башлый Касым шәһәрендә бит Шагали мавзолей бар, инде төрбәсе бар. Аның янында зиярат, борынгы зиярат, менә шул зираттагы кабер ташларын өйрәнә, аларны укып бастырып чыгара. Аннан соң тагын бик кызыклы хезмәте, ул менә 3 надгробных камня дигән эпиграфика буенча аның хезмәте бар. Ул хезмәттә беренче тапкыр ул Болгар чорына карый, Алтын Урда чорына карый, һәм анда ул беренче тапкыр менә бу сүзләр чуаш теленә якын. Менә хәзер бит чуашлар без болгарлар, чөнки менә безнең телдә язылган болгар кабер ташлары да дип киләләр. Менә шул бәхәс не башлап җибәрүче Хызаин Фәйзханов инде. Әмма хәзерге тикшерүләр шуны раслый, болгарлар гомумән безнең бабаларыбыз буларак та менә бу Хызаин Фәйзханов күргән телдә сөйләшкәннәр. Хир, мәсәлән, кыз дигән сүз татарча әмәккә урынына х кулланалар, з урыннары кулланалар. Менә шушындый шушы үзенчәлекләрне өйрәнеп чыкты һәм аның бу хезмәте һаман да менә бүгенге көндә дә бик актуаль. Менә шундый зур галим ул безнең Хызаин Фәйзхан. Тагын бер аның хаялы бар иде. Мәрхүм Миркасим абый Госманов аның турында китап та чыгарган иде. Заветная мечта Хызаин Фәйзханова дигән. Ул таң йолдызы, шулпан манда шундый татар телендә газета журналлар чыгару турында хыяллана. Кызганычка каршы аңа рөхсәт бирмиләр. Менә узган дәрестә сөйләштек без Кайым Насырый турында. Кайым Насырый чыгара башлый ул стиль календарьларын үзе эшләп дигәндәй. Аннан соң инде шин газета журналлар менә шул 1905-7-нче 20-нче гасыр башында бар. 20-нче гасыр башында килеп чыга. Шулай да аның тирән фәнни тикшеренүләре зур дәрәҗәләргә китерә. Әлбәттә шулай. Чөнки аны бүген көндә дә бөтен дөньяда өйрәнәләр, беләләр икән. Бөтен дөньяда өйрәнәләр. Аның кичкенә инесе бар, Абдулгаллам исемле. Аның хакында без киләсе дәрестә сөйләшербез. Сөйләшмәбез аның турында. Мин бер генә нәрсә әйтеп китәм. Экономик фикернең ул яхшы экономист тууы менә аның инесенең хезмәтләре белән бәйле. Мамадыш мәдрәсәсендә ял көнендә балаларга өстәмә белем бирелә. Күренекле татар дин галиме Ризаэддин Фәхретдин булай дип әйткән. Бала чакта алган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас. Бала тәрбияләүне бишектән үк башларга кирәк. Бүген Дәрья сәхифәсендә Оренбург өлкәсе Әсәкәй районындагы Кояшкай балалар бакчасы турында хезмәттәшебез Ләйсән сөйләр. Ләйсән, рәхимет. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Сибир тайгасында урнашкан яшел йорт ял базасы туристларның яраткан урыны. Бирегә аларны искиткеч табигать җәлеп итә. Сибир татар яшьләренең 14-нче фестивален оештыручылар пандемия сәбәпле 2 ел буе туган телдә аралашмау, мәдәнияттән читләшүгә китерде ди. Татар мөхитен булдыру, белгәннәрне искә төшерү өчен яшьләргә өр-яңа мәгълүматкә бай программа тәкъдим ителгән. Тулырак Елена Сафина репортажында. 14-й Сибирский фестиваль татарской молодежи объявляется открытым. Новосибирскидан 120 чакрым ераклыкта алар. Аюлар белән кешеләр сукмагы бергә үрелгән урында. Татар дөньясының тәмен ямен тиярлык итеп төзегәннәр оештыручылар фестиваль программасын ул 4 көнгә корылган. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Фестиваль эшен Җәмил хәзрәт фатихасын алып баштадылар.
2 елга сузылган пандемия сәбәпле күзгә күз карап аралаша алмаган татар яшьләренең 50гә якын вәкиле бөтен эшләрен ташлап бию һәм вокал юнәлешендә осталыкларын камилләштерергә алынды. Фестивальнең территориаль колашы зур. Омскидан Красноярск краена кадәр. Казахстан белән Татарстан да читтә калмадылар. Для участников фестиваля созданы именно... Иҗады ял итү өчен бу урын бик уңай. Катнаш урман, кайын һәм ылыслы агачлар һәр катнашучыга үз балконыннан чыгып, Себернең матурлыгын күрергә мөмкинлек бирә. Фестивальдә күп еллар Себердә туган татар мәдәниятен саклаучылар да буыннар арасында бәйләүче ролендә үзләрен тәкъдим иттеләр. Мин бергә килдем яшьләр арасына, үземә өйрәнергә һәм аларны үзем белгәнемне өйрәтергә. Иртәгә уздырырмын татар фольклор буенча түгәрәк уеннар. Шул кадәр матур урын, ул безгә ярдәм итәчәк шул зур эшебездә. Гатия ханым бирегә үз шәкертен Дәрия Гафарованы алып килгән. Бу фестиваль укучым өчен татар гүзәле конкурсына әзерлек мәктәбе булачак дип саный ул. Заман сынавы үткән ислам рухи ориентирлары бүгенге яшьләргә дә ярдәм итә. Biz күрәбез, безнең заман вакытыбызда күп кешеләр аңламыйлар, нәрсә ул дин, нәрсә ул никах, исем кушу, Құран ашларына шул гына гыйбадатларны кылалар, ләкин намаз укырга, ураза тотырга, дини гыйлемләрне өйрәнергә тырышмыйлар күбрәк. Шул сәбәп без шундый инде мероприятияларда балаларны, молодежьны, зур кешеләрне дә чакырабыз, әби бабайларны да чакырабыз, килегез мәчеткә, өйрәнегез. Тыңланган лекциялардан соң балалар рәхәтләнеп бии волейбол уйнады. Килүчеләр арасында үзенчәлеге белән аерылып торучыларын да очратып була. И я татарский викинг. Да, такие тоже существуют. Мин татар викингы. Минем кебекләр башка юк. Фермерлык белән шөгыльләнәм. Шулай итеп, Себер тайгасына жан кертеп, татар яшьләре үз даирәсендә аралаша, тормыш итү алымнарын үзләштереп, тарихи тамырларына тагын да якынайдылар. Некоторые, скажем так, пытались меня сватать. Я не знаю, в шутку, скорее всего. Мин татар баласы. Бу мәсьәләне шишүгә тәрбиячеләр белән әти-әниләр үз өлешен кертә. Шишмә башы бакчадагы татар теле дәресләре. Әсәкәйнең Кояшкай балалар бакчасы Алтын көз фестивалендә даими катнаша. Аларның татар телендәге чыгышлары, күргәзмәдә катнашулары, тәрбиячеләрнең әти-әниләрнең һәм балаларның уртак хезмәте. Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Кояшкай балалар бакчасы Әсәкәйдә 3-нчесе. Бакчага йөрүче 110 баланың 90% татар гаиләләреннән. Нинди матур моңлы көй, әби бабалардан калган көй бит бу. Әйдәгез карыйбыз, әйдәгез. Әли-бәли итәр бу, мәдрәсәгә китәр бу. Балалар татар мәдәниятенә тартылулары куандыра. Аннан соң Алтын көзебез безнең менә бу өлкәдә үзенең нәтиҗәсен, үзенең исемен аклады дип уйлыйм. Безнең инде балалар бакчасы, алар инде лидерлар, бу Алтын көзнең алар көтеп алалар. Шул хәтлек сагынып. Бу балаларның беренче зур ярышлары үзләренең тормышларында. Бик зур ярышка килдем. Биюне дә алып килдем, уенны да алып килдем, әкиятне дә алып килдем. Кайгырмагыз, бездә ит күп. Шул ит белән һәммәбездә буларбыз тук. Не карыйсы, тиз басарып, тиз моннан капчыктагы бүре башын китер алып. Kaçtılar buralar. Biz gene ide üretip bitirmesiyik. Bağlar bahçesinde üretkеш, это как модно.
Bu yılны birinci урынны яулаучылар саны артты. Олар арасында балалар бакчасының Кояшкай нәниләре дә. Әлеге фестивальнең кыйммәте дә шунда. Ул өлкәнең төрле районнарында яшәүче татар балаларын берләштерү белән бергә поэзияны яратучы һәм аларны сәнгатьле итеп башкаручыларны бергә җыю һәм алардан үрнәк алу. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлар менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Ихластан кайнар сәламлибез сезне, хөрмәтлеләрбез. Нинди генә катлаулы вакыйга булмасын, аяктан нык торырга һәм елмайырга тырышыгыз дигән бер акыл иясе. Без бүген дә сезгә ихлас елмаюыбызны бүләк итәргә шатбыз. Тапшыруыбыз алга таба да кызыклы булачак дигән вәгъдә белән без дәвам итәбез. Сындырасыз төнчәне, аласызлар әнҗәне, сындырасыз төнчәне. Музыкада безнең моңыбыз даһи ди, күренекле татар композиторы Мәсгудә Шәмсетдинова. Ул Татарстанның сәнгать эшлеклесе, философия фәннәре кандидаты да, Кыйсаи Сөембикә, Мәхди яки Изге Булгар дастаны, рок сюитасы, Мәхәббәтнамә, Шыңгызхан симфониясы, Җир уллары трагедиясенең авторы. Аның шулай ук бик күп казанышларын атап тизеп китеп булыр иде. Алдагы сюжет Мәсгудә Шәмсетдиновага багышланыр. Консерваторияны тәмамлагач, менен Нәҗип Җиһанов җибәрде Курчак театрына. Ул үзе җибәрмәде инде, режиссерлар белән сөйләшеп, директорлар белән сөйләшеп, мине эшкә Курчак театрына җибәрде. Мин композитор һәм тавыш режиссер идем. Менә хәзер бик матур итеп чиркәүне көйләгәннәр, бик матур. Менә шушы йортка безнең Курчак театры иде. Бу театрда беренче минем музыкаларым язылды, беренче Курчак театрындагы спектакльләрем куелды. Мен бу җирдә бик үземне башлап киткәндә бик уңайлы, бик күңелгә җайлы, рәхәт урын итеп сиздем һәм дә яшәдем монда. Мен шушы чиркәүнең артында анда Островский урамы бар. Шунда беренче улымны, Салихны шунда алып килдем мен. Шуңа күрә бу җир миңа теге Казанның беренче, икенче инде Казан консерваториясыннан икенче урын буларак миңа ул теге икенче адым урыны. Менә хәзер нинди зур театр эшләнгән әйме. Ә минем бит Курчак театры белән беренче очрашуым үземнең туган авылымда. 150 кешедән артмаган 100 кеше булгандыр инде. Ул вакытта авылларга театрлар киләләр иде, Курчак театрлары. Курчак театры килде һәм сәхнәдә ул кичкенә инде безнең шул хәтле кичкенә иде клуб. Шунда Курчак театрының теге пәрдәсен илделәр. Өстә чытыр чырык теге бөтен теге кышлармы нәрсәләр бар, аның исемдә дә түгел. Митәм бу ничек кенә мен әйтәм, булар йөриләр икән. Мен һәрвакыт, ничек дип әйтим иде, кызыксына нәрсә, ничек эшләнгән, ничек. Шуннан соң әкертен генә шуышып барып, миңа апаларында безнең укытучылар ысылдыйлар, барма, мин барыбер шуышып барам. Шул теге пәрдәне мин белән бит инде ул пәрдә икәнен, шул пәрдәнең астыннан карап, кулымны тыгып карарга уйладым инде, мен әйтәм, ничек йөриләр икән, шунда кемдер кулыма китереп басты. Ну, нык итеп басмады инде теге, кит моннан дигән кулларымны, бармакларымны тиеп ушырган кебек. Шул театр киткәчтен үзебез соңыннан театр куя башладык. Мунчага килеп, пәрдәләр элеп, бармакларны төртеп, таяклар табып, үзебезнеңчә анда безнең сценарий да юк бит инде, үзең уйлап чыгарасың. Кем авылдагы булган кешеләрне, маймылларны, ниләрне, нәрсәләрне бар, шунда үзебезнең Курчак театрларын уйный идек. Акча нитә идек, билет сата идек. Ул билет инде теге
Шыраққа язылған бұла. 2 сом, 1 сом, 3 сом, 50 тиіндір индандай, бір сумлар түгілдір, есімді түгіл. Әмі біз билет сата едік имеш. Шунан соң 1-2-3 малай-шалай келелер, біз инде жырлап театр қоябыз. Мына шушылай етіртіп, мына қазір инде бұл театрға да менің спектакльдер башқарылады. Şundan başlandı benim sanat yolum, tiyatrlarından gitti. Kuşak tiyatrlarından gitti. Kamal Tiyatrı'nda, Elmet Tiyatrı'nda, Şallı Tiyatrı'nda, Tuymazı'da, Nur Tiyatrı'nda, Kukme Tiyatrı'larda ben müzik yazdım. Nihayet hürmetli güzel zatlarımız sizning mine urra deb qışqırır vaqtınız kelib jetdi. Xotin qizlarning kiyim garderobi bek qatlovli. Kiyirge kiyimleri yok, kiyimlerini ilirge orunları yok. Bir kim bilen bölüşesi de, шығарып taşlısı da kelmey. Әлі hiç şeksiz yabığırmın деген ümit bilen saklangan kiyimler de bir hesap. Her vakittagi şebizge Liliya Gizzatulina faydalı kengeşlerin verir. Liliya, rahmet. Исәнсіз, bu kiyimнен башка Россия кышын күз алдына китереп булмый. Сөз пуховик турында. Мода пуховикларга да үзгәрешләр кертмичә калмый. Сайлау мөмкинлеге булу яхшы әлбәттә, әмма матурлык артыннан куып, аның төп вазифасы турында онытып җибәрмәгез. Ул иң беренче чиратта җылытырга, кардан, җилдән, яңгырдан сакларга тиеш. Әмма эстетика турында да онытырга ярамый. Киемне һәр вакыт киясе килергә тиеш. Димәк, кышкы гардероб турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Бүген бу сезонда актуаль булачак мамык курткаларны барларбыз. Бүгенге актуаль пуховикларны барлауны төстән башлыйк. Әгәр сезнең алда мамык куртка алу максаты тора, һәм бу сезнең бердән-бер пуховик икән, нейтраль төсен алырга тырышыгыз. Гардеробта алмашка кияр өчен ачык төстәге куртка да булырга тиеш. Чөнки төсле пуховик бу сезонның тренды. Яшел, зәңгәр, алсу, шәмәхә, сары. Кышкырып торган җете пуховиклар сезнең генә түгел, янәшәгездәгеләрнең дә кәефен күтәрер. Иң актуаль модель туры пуховик. Ул төрле озынлыкта булырга мөмкин. Шулай ук бил баулы курткалар да популяр трендлар исемлегендә. Аның кыскарагын сайласагыз тагы да яхшы. Кайыш билегезгә акцент та ясый, җилдән дә саклый. Тагын бер актуаль тренд – бомбер пуховик. Аның формасы барыбызга да таныш, гадәттә куртканың якасы, аскы өлеше, җиңнәре резинкага җыелган була. Аеруча яшьләр арасында бик актив трендлардан санала. Алдагы актуаль модель пальто формасындагы пуховик. Аның характерлы билгеләре туры өлгө, пиджакныкы кебек яка, билбавы булырга да, булмаска да мөмкин. Классик эшлекле стиль яратучылар өчен бик яхшы вариант. Оверсайз турында әйтеп тә торасы юктыр, чөнки ул барлык киемнәр өчен дә актуаль. Оверсайз мамык куртка кыш өчен бик җылы түгел, чөнки җилне үткәрәчәк. Ә менә стильле образлар ясау өчен бик уңайлы. Пуховикка нинди аяк киеме сайларга дигән сорауга стилистлар калын табанлы һәм калын үкчәлесен сайлагыз дип җавап бирә. Бүгенге менә шулар пуховик классик тренчлар кебек моданың үзәгенә үгетеп кирде һәм һәр дизайнерның коллекциясендә ул бар. Сезнең гардеробта искәрмә булмасын. Сау булыгыз.
dünyalarda min in bäxetle senin yanыңda yaşawe rahat yaşawe yemle sen yasap birgen şeylerde demle injilli sözler erkek sözleri in nurlu gözler erkek gözleri in yumuşak kullar en iyisini in doğru yürek en iyemlege Azizim diyip eytesin kile seni uylasam koyaştay külem sen yılmayganda ko'nglim yılmaya sen mağayganda canım mağaya injilli sözler erkek sözleri in nurlu gözler erkek gözleri in yumuşak kullar en iyisini in doğru yürek en iyemlege injilli sözler erkek sözleri in nurlu gözler erkek gözleri in yumuşak kullar en iyisini in doğru yürek en iyemlege Allah'a rahmet en iyim barıga min en iyi kızşık en iyisin barıda uzun ömürler sorum Rabbimden engel min seni özlep yaratam injilli sözler erkek sözleri in nurlu gözler erkek gözleri in yumuşak kullar en iyisini in doğru yürek en iyemlege injilli sözler erkek sözleri in nurlu gözler erkek gözleri in yumuşak kullar en iyisini in doğru yürek en iyemlege in yumuşak kullar en iyisini in doğru yürek en iyemlege Ay, рәхмәт яусын, нәқ ошаған кебек булды малай. Hind киноларында күргәнем бар, гашыйклар бер-берсенә ризыкны кул белән ашаталар. Ходаем, нәрсә генә ашатыйм икән мин сиңа монда хәзер? Шәшәк ашамассың инде бит ди. Муса Җәлил шигырендәге кебек кызга шәшәк тотып килә, ул сыйырны ашата дип әйтте ди. Әник бездә андый гадәт юкмы ни? Бездә бар, кашып кына, кеше күрмәгәндә генә. Шулай да кайсы ризыкны чәнечкеп пычак белән, кайсы ризыкны кул белән дә ашарга яраганын алдагы сюжетны карап белербез. Кафе яисә ресторанда ашау кайбер этикет кагыйдәләрен үтәүне таләп итә. Теге яисә бу ризыкны ничек ашарга икән, нинди приборлар кулланырга кирәклеген төгәл белергә кирәк. Әмма тәкъдим ителгән күп санлы ризыкларның кайберләрен кул белән ашарга да мөмкин икән, онытмагыз. В кафе, в ресторанах гости могут кушать не обязательно приборами блюда. Кул белән ашарга яраклы ризыклар исемлегенә ипи, бутербродлар, бургерлар, пицца, кайбер төр җиләк-җимешләр һәм диңгез продуктлары керә. Әгәр сез алдыгызга куелган ризыкны ничек ашарга икәнен белмәсәгез, официанттан сорый аласыз. Ул сезгә һичшиксез ярдәм итәр. Кайбер илләрдә аш-су приборлары бөтенләй кулланылмый. Мәсәлән, Эфиопиядә балык ризыклар ашар алдыннан инжир дип аталган көлшәгә төрелә. Шулай ук Африка, Якын Көнчыгыш һәм Һиндстанда ризыкның бик күп төрләре кул белән ашала. Европа культурасы исә кул белән фастфудны һәм камыр ризыкларын ашарга рөхсәт итә. Ә менә табиблар бу хакта нәрсә уйлый икән?
Перед употреблением любой еды рекомендуется тщательно мыть руки. Иң мөһиме барыбызга да кичкенәдән билгеле булган агады гигиена таләпләрен үтәргә. Ашар алдыннан кулларыгызны юырга онытмагыз. Пычрак куллар ишәк авыруларына түгел, грипп һәм башка вирус инфекцияларын да эләктерү куркынычын тудыра. Димәк, этикет кагыйдәсе белән бергә агады гигиена таләбе турында да онытмагыз. Ә иң мөһиме, анда сынап кителгән ризыкларны кулларыгыз белән ашарга оялмагыз. Хәтта иң затлы ресторанда да ашларыгыз тәмле булсын. Зәйдә яшәүче милләттәшләр, якынрак килеп утырыгыз, чөнки бездә Зәй кызы Әминә кунакта. Ул Төньяк Осетияның Владикавказ шәһәрендә үткәрелгән Алтын мәйдан фестивалендә беренче урын яулап кайткан. Әминә, сәлам, хош килдең. Исәнмесез. Кайнар сәламлибез сине. Шын күңелдән котлыйбыз, афәрин. Костюмга караганда бу безнең милләтнеке түгел, үзбәк костюмы ахры, шулаймы? Әйе, нәкъ. Син үзбәк бию белән җиңдеңме? Әйе. Сөйләлү ни өчен нәкъ менә үзбәк бию? Ничек сайладың бу биюне? Без төркемебез белән күп халык биюләре биебез. Миңа үзбәк биюе бик якынрак тоелды. Һәм мин аны яраттым, ул миңа ошады. Шуңа күрәдер мин гала-концертка үтеп Осетиядә беренче урын алдым. Афәрин, күз тимәсен. Киләчәктә үзеңнең тормышыңны нәрсә белән бәйләргә җыенасың? 5 елдан соң үзеңне кем булып күз алдына китерәсең? Мин актер, биюче. Театральныйга барырга. Димәк, синең сүзгә дә осталыгың бар. Ярар, театральныйга барасың килсә, мөрәҗәгать итәрсең. Хәзер без Манзара тапшыруның сәхнәсен синең җиңү алып килгән биюеңә багышлап, сүзне сиңа бирербез. Рәхим итеп, үзеңнең музыкаль сәламеңне Манзара тамашачыларына җиткерә аласың. Şireli, üç petir yaptım zireli, biri şireli. Yüreğin bağa gireli, yüreğin bağa gireli. Kızıl güller tireli, kızıl güller tireli. Naz bilen aheyya, asılı bilen ibiya. Naz bilen aheyya, asılı bilen ibiya. Repideni kakşatıp, nan yapaman okşatıp, repideni kakşatıp. Enem aytsam etmiydi, enem aytsam etmiydi. Tandıra buyum yetmiydi, tandıra buyum yetmiydi. Naz bilen aheyya, usulu bilen ibiya. Naz bilen aheyya, usulu bilen ibiya. Kolları dert görmesin, sıkınan yapanı kolları dert görmesin. Nanlı xuşboy, hidinen nanlı xuşboy, hidinen dillerimiz yeyresin, dillerimiz yeyresin. Ağlasızlar enceni, sındırasız tünçeni, ağlasızlar enceni, sındırasız tünçeni. Naz bilen aheyya, Ay, əfərin Əminə, көз тимәсін, subhanallah. Өзі біздің татар қызлары шибәрдәйінде, көз тимәсін. Әлі қойшан ғына балалар бақшасына ерген сабый, үсіп жетіп енді міне сәхнәләр яулы, көз тимәсін. Milli рухи байлық айрым халықның ғына түгіл, ол ғымым кішілік қимәтлерінің негізі жол. Балалар бақшасында milli тәрбиенің әһәмияті турында ишету барыбызга да файдалы булыр. Татар, рус, мари, чуваш, мордва, башкорт, үзбәк, украин, грузин костюмнары кигән кыз малайларны бүген халыкара дуслык берләштерде.
Илебездә 190-нан артык төрле милләт бар. Дустана мөнәсәбәттә яшәүнең мөһимлеген, сабый чактан ук тәрбияләргә кирәклеге беркемгә дә сер түгел. 109-нчы балалар бакчасында моңа зур әһәмият бирәләр. Тәрбияче Надежда Магызованың күптәнге хыялы балаларга үзе теккән төрле милләт костюмнарын кидереп, бәйрәм ясау чынга ашкан. Перед тем, как начать свою работу над каждым костюмом, Костюмнарны тегә башлаганчы мәгълүмат тупладым, тәфсилләп өйрәндем. Минем төркемгә төрле милләт балалары йөри: удмурт, украин, башкорт, бер кызыбыз Грециядән, бер малай Грузиядән. Балаларның әти-әниләре белән дә киңәштем. Әлеге бәйрәмгә күп көч куелганы күренеп тора. Шөкер, нәтиҗәсе дә бар ди тәрбиячеләр. дети, конечно же, благодаря этому празднику Шушы бәйрәм ярдәмендә балалар төрле халыкларның тарихы, мәдәнияте, гырыф-гадәтләре, милли сәнгате белән таныша алды. Алар рухи яктан байый, иҗади потенциаллары ачыла, музыкаль сәләтләре дә үсә. Яңа материал белән эшләү нәтиҗәсендә үзең эчендә бик күп яңалык ачыла. Татарстанда киләсе ел милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы буларак игълан ителде. Ә бу балалар бакчасында милли тәрбиягә кагылышлы чаралар ел әйләнәсе алып барыла. Без үзебезнең балалар бакчасында балага милли хис тәрбияләү, телгә карата мәхәббәт, гырыф-гадәтләргә карата мәхәббәтне тәрбияләүне күбесенчә без инде еллык эш планына кертеп, шул бурычларны үтәргә тырышабыз. Үзебезнең еллык эш планына без инде 3 өлешкә бүлеп, балалар белән эшчәнлек, әти-әниләр белән эшчәнлек һәм инде билгеле педагоглар белән эшчәнлекне мин инде үз өстемә зур бурыч итеп куям. Бурычларга таянып, әти-әниләр белән мастер-класс, түгәрәк истәлләр, җыелышлар, булар барысы да эштән соң. Алар ял итү кичәләре кебек оештырыла безнең. Тәрбия гаиләдән башлана. Ата-ана, педагог һәм бала аңлашып, үз ролен төгәл башкарган очракта гына ул уңай нәтиҗә бирәчәк. Сез кайдан дип сорасалар, горурланып әйтәләр: Зәйдән без. Ямлы Зәйдән, гүзәл Зәйдән, шул төбәктә туып үскәнбез, дип әйтәләр алар. Шул төбәктә яшәүчеләргә сүзне бирик әле. Адымнар ансамбле чыгышы. Сербияночка моя, кичә мыегым бар иде, бүген мыегым бая. Кичә мыегым бар иде, бүген мыегым бая. Сербиянка, сербиянка, яшь егетләр мыекша. Сербиянка, сербиянка, яшь егетләр мыекша. Матур егет килә дияр, кызлар бие ыекша. Матур егет килә дияр, кызлар бие ыекша. Сербиянка яратам, сербиянка, сербиянка, сербиянка яратам. Яратып кына калмыймын, үземә дә каратам. Яратып кына калмыймын, үземә дә каратам. Сары матур, сары матур, сары матур сайласам. Сары матур, сары матур, сары матур сайласам. Тавышларымнан танырмын, кошлар булып сайрасам. Тавышларымнан танырмын, кошлар булып сайрасам. Сербиянка, сербиянка, сербияночка моя. Сербиянка, сербиянка, сербияночка моя. Кәбестә шулпасы ашап семергәнская моя. Кәбестә шулпасы ашап семергәнская моя. Сербиянка, сербиянка, сербияночка моя. Кичә мыегым бар иде, бүген мыегым бая. Кичә мыегым бар иде, бүген мыегым бая. Кичә мыегым бар иде, бүген мыегым бая.
6-7 театрдагына спектакльләр, өстәмә концертлар, нинди генә чаралар юк. Казанда кайда нәрсә буласын Идел Кыямов бик яхшы белә. Аңа сүзне бирик. Исәнмесез мәдәният сөйүче дуслар, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны башлыйбыз. Татарстан Республикасы Милли музеенда һәм аның филиалларында үзенчәлекле балалар өчен традицион искусство добра хәйрия акциясе узачак. Ул 3 декабрьдә билгеләп үтелә торган халыкара инвалидлар көненә багышланган. Евгений Баратынский музеенда Петербург рәссамнары Николай Данилевский белән Наталья Ходячева күргәзмәсе ачыла. Бу осталарның иҗаты сәнгатьтә заманча агымнар белән кызыксынучылар өчен зур бүләк. Алабуга дәүләт музей тыюлыгының хәзерге заман этно-мәдәни музеенда татарларда кунакта дип исемләнгән күргәзмә ачыла. Әлеге экспозиция татар милли мәдәниятенең энциклопедиясе. Ул татарларның тарихы, мәдәнияте, аш-су традицияләре, әдәби мирасы, борынгы һәм хәзерге сәнгате турында мәгълүматларны үз эченә ала. Кунаклар 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы этнографик материалын күрә алачак. Тамашачыларны Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә бөек рус композиторы Александр Николаевич Скрябинның тууына 150 ел тулуга багышланган Скрябин исемендәге комета дип аталган концерт программасында көтәләр. Аяз Гыйләҗев исемендәге Яршаллы татар драма театрында истәлек иҗат берләшмәсенең быелгы йомгаклау концерты узачак. Концерт программасы туган як һәм халык иҗаты турында сөйли. Уникаль фольклор мотивларының яңа яңгыравы белән үрелеп бара. Классик музыка сөючеләрне һәм белгечләрне Сәйдәшев исемендәге зур концерт залына чакырабыз. Биредә Россия Федерациясенең атказанган Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Альбина Шаһимуратова концерты булачак. Бүгенгә менә шулар. Исән-амин булыгыз. Идел, рәхмәт яусын. 8-нче гасыр кулъязмасы нигезендә эшләнгән көмеш Коръәнне Казан Кремлендәге күргәзмәдә тәкъдим итәләр. Әйтергә кирәк, бу уникаль экспонат, чөнки ул иң борынгы кулъязма Коръәннәрнең берсе дип санала. Бу күргәзмәнең ачылуы жанга яктылык бирә. Күрми калмагыз. Без бүген Ислам мәдәнияте музеенда. Монда көмеш Коръән күргәзмәсе эшләп килә. Әйдәгез әле бу күргәзмә белән бергә танышып китик. Казан Кремле музей тыюлыгы уникаль экспонат көмеш Коръән тәкъдим итә. Госман Коръәне кулъязмасының 162 биттән торган төгәл күчермәсе 999 келәм көмешеннән ясалган. Иң борынгы кулъязма Коръәннәрнең берсе дип санала. Ул Санкт-Петербург шәһәрендә урнашкан Шәркыят институтында саклана һәм әлбәттә аны күргәзмәләргә алып чыкмыйлар. Ул аны бик саклап кына, карап кына тоталар. Һәм инде анардан күчермәне менә шулай алтында һәм көмештә эшләгәннәр. Әлеге күчермә 2010 елның ноябрендә Россия Федерациясе финанс министрлыгы Гознакның Мәскәүдәге акча сугу йортында әзерләнгән. Идея авторы эксклюзив проектлар белән шөгыльләнүче кеше Владимир Прусаков. Бу тулы копия һәм монда икенче сүрәдән, Бәкара сүрәсеннән башлап Коръәннең якынча ярты тексты, тулы текстынан алганда яртысы күрсәтелгән һәм ул куфи стиле белән язылган, үслубы белән күчереп язылган. Көмеш Коръән нигезендә бик борынгы һәм иң сирәк Коръәннәрнең берсе Госман Коръәне кулъязмасы ята. Дөньяның төрле почмакларында Истанбул, Ташкент, Кахира һәм Санкт-Петербургта Госманлы редакциясе дип аталган үрнәк булып саналган текстның иң борынгы исемлекләре санала. Нәкъ менә Санкт-Петербург кулъязмасы көмеш тәлинкәләргә күчерелә дә инде. Бу көмеш Коръән музейларда, күргәзмәләрдә булмаган вакытта банкта, ячейкада, шәхси ячейкада саклана һәм менә шундый күргәзмәләрдә генә аны күрергә мөмкин һәм тулаем алганда бу 999 пробалы көмеш авырлыгы белән 6,5 килограммга җитә. Көмеш Коръән авторлары 21 гасыр сәнгатендә үз заманы өчен муафиq яңа һәйкәл булдырды. Башкару технологиясенең уникальлеге һәм камиллеге нәтиҗәсе бу. Аңа кыскалыгы һәм камил техникасы өчендә иң югары эстетик бәя бирергә мөмкин. Бу Коръән дөньяда ислам дине тарафдарларына Россия күрсәткән хөрмәт. Иң затлы материалда зәркән сәнгате мөгъҗизасы барлыкка китергән алыштыргысыз изге текст.
Ниндигене язмышлар, ниндигене һөнәрләр юк. Инде 15-20 елга якын татар теле, татар әдәбият укытучысы булып эшләп, тормыш иптәше менә күз алдына китер 20 елдан артык кибеттә сатучы булып эшләвенә карамастан, алар ансамбль төзиләр. Кунакханәгә рәхмәт итсеннәр. Зәй Адымнар ансамбле җитәкчесе Фәннур Минникәев һәм ансамбльнең солисткасы Тәслимә Минникәева. Саулармысыз, хош килдегез. Инде матур итеп саф татарча әйткәндә, почти якташлар, мин Тукай районыннан булам, сез Зәйләр. Хош килдегез. Ассаламу алейкум. Фәннур абый, ник менә укытучы һөнәреннән шундый кискен бурылыш? Нәрсә белән бәйле бу мондый язмыш бурылышлары һәм һөнәр алыштыру? Укытучы һөнәреннән мәдәнияткә күчү ул минем гаилә хәлләре белән бәйле. Аның өчен инде манзара тапшыруның бер генә тапшыруы да җитмәс иде. Шуңа күрә мин аны кыска гына әйтеп әйтәм. Гаилә хәлләре аркасында Бензя шәһәренә күченеп килеп, яңадан менә һөнәремне мәдәният өлкәсенә багышладым. Энергетик мәдәният сарайына эшкә кердем. Димәк, авылда укытучы булып эшләдегез, яшәдегез, аннан Зәйгә күчәргә туры килде. Зәйгә күчәргә туры килде. Танышуыгыз шушы ансамбльдә? Әлбәттә, безне сәхнә таныштырды. Һаванда бер сүз инде үземнең гаиләдә әниемне тәрбияләргә туры килде миңа 20 ел буе. Шуңа күрә мин әйләнергә әзрәк соңгарак калдым. Мин инде менә безнең бергә яши башлавыбызга тормыш иптәшем белән 7 ел булды. Безне шушы сәхнә, шушы мәдәният сарае таныштырды. Әле сезне ир-яңа япь-яшь бар дип игълан итеп тәбрикләргә дә мөмкин икән. Тәслимә ханым, сездә дә шундый кызыклы язмыш, запчасть кибете дип матур итеп әйттегез сез аны. Менә димәк инде гомер буе сатучы экономикада эшләгәч, барыбер сәхнә мәдәният тартканмы яки күңелдә җырлый саттыгызмы? Мин инде сатучылыкка укыдым, ул һөнәрне сайлаганга мин бер дә үкенмим. Мин Чалда тордым 14 ел, аннан Чалдан Зәйгә күчеп кайттык та, мин кердем, үзем ачтым, предприниматель булдым. Запчасть магазин эшли башладым. 20 ел эшләдем, эшләгәннән соң инде әни үлеп киткәч, мин бөтенләй шәһәрдә яшим бит инде, шәһәрдә яши башладым да, мәйтәм булмый, чыгарга кирәк. Кердем эшкә, Дом культурага, анда да инде үземнең яраткан эшем, миңа анда костюмерныйга зав костюмер итеп куйдылар. Ул эшемне бик яратып башкарам, Аллага шөкер, эшем бик әйбәт. Менә шул һаманда инде кием салым арасын яту, анда үз шул костюмнар белән аларны аралап, үтүкләп, балаларга бирү, һәрбер күренеп тора костюмнарыгыздан нинди шәпкәттә икәнне. Зәй Адымнар ансамбленең казанышларын яктыртыйк әле. Зәй ансамбленең казанышлары без инде менә әйткәнемчә 2014 елда Адымнар татар мәдәнияте клубы оешты. Бу татар мәдәнияте клубының төп максаты булып, үзебезнең татар милләтен күтәрү, үзебезнең онытылып бара торган татар халык җырларын заманлаштырып, аны кире сәхнәгә кайтару тора иде. Һәм инде без бик күп Россия күләмендә халыкара конкурслар, бәйгеләрдә инде Татарстан буенча бәйгеләрдә, үзебезнең муниципаль район бәйгеләрендә еш катнашабыз. Һәм менә быелгы җәй безнең бигрәк тә нык кызу булды. Республика проекты, аулагы проекты төзелгән. Моның җитәкчесе Сәрия Закирова. Без шушы проекттан кайтып кермәдек быел. Без инде шушында Казан шәһәрендә дә 2 мәртәбә килергә туры килде. Болгар шәһәрендә аның йомгаклау өлеше булды. Без инде бу проектның җиңүчеләре булдык. Инде грантны кунаклар буларак инде без Чувашиядән килгән, Батыр районыннан килгән үзебезнең хезмәттәшләребезгә бирдек. Батыр татарларына. Батыр татарларына. Үзебезнең татарларына дисәк, Чувашия булса да. Кемнәр йөри ала гомумән әлеге ансамбльгә? Безнең ансамбльдә мәдәният хезмәткәрләре дә бар, медицина хезмәткәрләре дә бар, тәрбиячеләр дә, укытучылар да, хәтта полиция хезмәткәрләре дә безнең ансамбльгә йөри. Алар зорыккан булганнар инде. Шуңа күрә менә бүгенге манзара тапшыруына килгән безнең җырчы кызларыбыз, алар ачылган көннән башлап йөри торган кызларыбыз.
Яш шикләү юк монда. Яш шикләү юк. Без инде аны ансамбльгә җыюны яшен куйган идек 25-тән дип. Бүгенге көндә безнең ансамблебездә 12-дән артык кеше бар. 25-тән алып 80 яшькә кадәрге әбиләребез дә бар. Субханалла. Димәк, ишекләрегез bütün кеше өчен дә ачык. Менә икегез дә шундый матур һәм җылы итеп әниләрегезне искә алдыгыз. Авыр туфраклар җиңел булсын. Әле кичә генә үтеп киткән әниләр бәйрәме елга бер генә түгел, көн сайын билгеләп үтелсен һәр бала тарафыннан. Шушы теләктә без Зәйдән килгән Адымнар ансамбленә сүзне бирик. Алар тизилеп басып үзебезнең матур җырларыбызны махсус сезнең өчен яңгыратырга дип әзерләр. Жырласақ шушы көйләргә, калыр салынып сөйләргә. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Аклы күлмәк киюче, аклы күлмәк киючене бардыр әле сөюче. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Сандуғаш баласы кебек күңелгә ятып тора. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Биялың яшел икән, тагын берне сөям әле шуларның нәселеннән. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Assa басалы, бездә басабыз әле. Уйнап көлеп җырлап биек бәйрәм ясарбыз әле. Зәй районынан килгән Адымнар ансамбленә рәхмәт яусын. Аларның ихласлыгына, самимилегенә шак катырлык. Хәтта менә суларга куркып алар өчен борчылып утырдык. Киләчәктә һәммәбезнең дә адымнары ныклы булсын иде. Бу матурлык күзләрне иркәли шулай бит. Һәр туар таңыгыз килсен елмаеп. 2 сәгатьлек эш вакытыбыз тиз генә сизелмичә үтеп китте. Сезнең белән Зөлфия Шәмсуарова, Алмаз Гәрәев һәм Манзара Тапшурның иҗат төркеме һәм бүген безгә килүче кунаклар иде. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Инде барып кулларын куйган рәхмәт әйтик үзләренә. Субханалла.